Әйдә хәз чыгарабыз, җиңү ноталары чыгарабыз синең белән. Ал гитараңны. Хәзер мин гитарада уйный белгән кеше кебек өйрәтеп торыйм әлеме? Ну менә теге җиңүченең ноталары нинди булырга тиеш? Күтәренкеме шундый? Алкышлар. Үй алдында өянкелер, тупылар исән әлі, үткәреп үзәкләренә, җилләрдә исәлә, беләм гомер буйларына, миңа дуга укырлар, әнкәй кебек янкелер, әткәй кебек тупылар, беләм гомер буйларына, миңа дуга укырлар, әнкәй кебек янкелер, әткәй кебек тупылар. Өянкеләр өйрәттеләр яшь аралаш көләргә, туган җирдән китүемне яшем белән түләргә, беләм гомер буйларына, миңа дуга укырлар, әнкәй кебек янкелер, әткәй кебек тупылар, беләм гомер буйларына, миңа дуга укырлар, әнкәй кебек янкелер, әткәй кебек тупылар. Бик матур тавыш. Тылсым ниндидер юк. Теге мин урамда барганда, менә малайлар гитарада уйныйлар бит, менә шундый бик җиңел иттереп. Мне всегда казалось, что диалог артиста со зрителем – это открытый диалог и честный. И поэтому, если все-таки увидеть глаза, которые являются очень большим средством выразительности, очень большим, иногда звучат проигрыши, а глазами можно все сыграть и отыграть, скажем так. Вот мне думается, вот этого вам не хватило. Ну, монда моң бар инде, моң бар. Ул моң гитарага да кушылып китсә, тагын да көчәеп китә. Шуңа күрә күзләреңне Илнар ачыбрак җырласаң киләчәктә. Ну, бу җырда йомсаң да була миңа калса. Ну, ул хәтле озак түгел, ну. Кайсы секундларда юмып баласын Айдар әйтер аннан соң. Әйтермен, кайда йомрак, кайда ачырга. Кайсы секундта юмырга һәм ачырга. Матур җыр, яхшы башкаручы. Ничектер миңа монда органика булды минем өчен. Дөресен әйткәндә, мин кайтып килдем авылга. Туган якка дөресен әйткәндә. Миңа хис итте, син Балташ или Брой ягыдыр? Мин Илештән. Илеш районы. Илешләр бит ич дип сөйләшмәй. Ну, мин нәрсәгә әйтәм, тем более Илештән булгач, ну, әз генә Илешләр булса әрсезрәк булырга кирәк. Тавыш бирә башлыйбыз һәм тавыш бирә башлыйбыз Зөлфәт әфәнде сездән. Мөмкинлек бирергә кирәк, мөмкинлек бирәм. Бер тавыш. Әнвәр, Мин дә бирәм. ике тавыш. Лина, А я не даю шанс. Эльмира, Мин мөмкинлек бирмим. ике кеше юк дип әйтте, ике кеше әйе дип әйтте. Һәм хәзер барысы да Айдарның сүзеннән тора. Роберт абыйның сүзләренә һәм аның якташына рәхмәт. Мин Илнар сиңа шул хакка да хәтта мөмкинлек бирәм. Рәхмәт. Барыгызга да фикерләрегез өчен, таләбегез өчен, тәкъдимнәрегез өчен зур рәхмәт. Икенче турда күзне ачырга димәгеме? Нәкъ шулай. Уңышлар очрашырбыз.